Хайретдиновлар Урезмәт авылында иң тырыш гаиләләрнең берсе. 4 бала анасы димәсең дә Эльвираны. Шәһәр кызлары кебек испайлыгы, моторлыгы өстенә тырыш уңган булганда үзе. Малдан инде без курка торган кешеләр түгел, күребез малларны. Һәрберебездә дигәндәй. Куркмасаң яшәргә була. Хәлегдә баягы бер тәрәк булса дигәндәй, ярдәм булса була инде. Безнең инде балалар үсте, шулар ярдәм итә үзебез, Аллаһка шөкер инде. Узган ел әлеге гаилә 7 гектар күләмендә пай җирләрен рәсмиләштереп эшли башлаган. Ул җирне пешәнлек иткәннәр. Былтыр аннан 56 кип пешән чыккан. Бер бакчачы гөндер шул кадәр кабакта утырталар. Эшләр өчен бөтен техникалары да бар. МТЗ-80 Беларус тракторы белән бакчаны сөрәләр. Пешән чапкыч, пешән әйләндергечләре дә ярдәмгә килә. Малларга кышка 56 тонна фураж әзерләгән булганнар. Авыл җирендә яшәгәч мал тотмыйча булмый инде. Авыл кешесе малсыз гел күз алдына да китереп булмый авылда яшәүне. Бүгенге тормышка карап кына малларны бетерәсе дә килми, аны бетереп тә алмый, киләчәктә нәрсә буласын белеп булмый. Хәзер балалар үстен, Аллаһка шөкер, алар ярдәм итә. Шулар ярдәме белән асрыйбыз инде малларны менә. 2016 елда 5 сыерга 100 мең сум күләмендә субсидия алып, абзар төзегән Хайретдиновлар хуҗалыкта ярдәмгә малайлары да ярдәм итә. Эльвира җәй башыннан күпләп каз үрдәгән, тавык чебешләрен дә ала. Эшле кешенең табыны да сыйлы була бит. Хайретдиновларның табыныннан кушисе сөте, каймагы, катыгы өзелми. Балалар да бу гаиләдә хезмәтнең тәмен белеп, эшкә өйрәнеп чыныгып үсә. Авыл җирендә мондый гаиләләр тагын да күбрәк булсын иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.